Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala rasulihi Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu. Dersimizde devam etmemiz. Ütken ders geyinde biz geri eğlenip gitmemizdir. O mesele boyunca sorular yoktur ayma. Сөт әнисе хакында. Димәк, инде кыскача гына әйткән вакытта, әгәр дә бер ят хатын, үзенең баласы булмаган бер баланы имиссә, туйганчы, димәк, ул хатын, ул бала өчен әни хөкемендә була, шулай бит. Әни була инде, аның әнисе була ул. Шул бала аның улы була. Шул аны имгән бала өчен шушы хатынның ире аның әтисе була. Шушы хатынның иренең туганнары шушы бала өчен урысча әйткәндә дядялар булалар инде, һәм тәтәләр булалар, шулай бит. Һәм шушы хатынның үзенең балалары да шушы бала өчен абыйлар, сеңгелләр булалар, кардәшләр булалар. Менә инде шушыны белергә инде, һәм инде шуңарга, димәк, игътибар итәргә кирәк. Әгәр шушындый хәлләргә очраса адәм баласы, аның хөкемен белергә тиешләр. Димәк, әгәр дә бу нәрсә, әгәр бу куркыныч дигән сүз бит инде, әгәр дә шушының хөкемен белә торып, димәк, әгәр алар никахлашсалар, алар туганнарына никахлашкан кебек булып саналалар һәм гынахлы булалар. Бу безнең нинди хадис иде? 44-нче хадис иде бит. 44-нче хадис. Бүген инде 45-нче хадис була инде, иншаллах. 44-нче хадис. Ни өчен шулай дип әйтәбез 44-нче хадис дип? Без бит инде имам Ан-Нававиның 42 хадисен уздык сезнең беләйбе? 42 хадисен. Ул аны узу инде ул әлбәттә узып китү генә булмасын инде ул шулай бит. Узып китү генә булмасын. Аны без укыганнан соң аны аңларга шушы хадисне берәр хадисне сөйләгән вакытта шунда ук нинди хадис һәм нинди хадисләр җыентыгында икәнлеген дә искә төшереп, бу дәресне без узган идек, беләбез моны дип әйтеп искә төшерерлек булсын инде ул. Узып киттек тә, менә студентлар ничек баштан экзаменга әзерләнәләр дә, бер көн кала, бер ике көн кала. Нәрсә өчен? Менә иң мөһиме аларга ул экзаменны шушы көнне бирергә, тапшырырга да, һәм аннары нишләйләр инде алар аны? Ташлыйлар да, оныталар да. Ләкин мөселманнар алай булырга тиешле түгел. Алган гыйлем ул безнең файдалы булырга тиеш. Имам Ан-Нававиның хадисләр җыентыгында барлыгы 40 хадис дип аталса да, анда 42 хадис иде, әйме? 42 хадис иде. 43-сен без сезнең белән былтыр мирас буенча уздык. Димәк, 42 хадискә тагын имам Ибн Раҗеп, Хафиз Ибн Раҗеп тагын 8 хадис истәгән. Һәм барлыгы 50 хадис була инде. Шуңа күрә өстәмәләр белән, димәк, килеп чыга инде өстәмәләр белән, бу безнең 45-нче хадис. Һәм тагын 45-не узсак, 45-нчесен узсак, тагын ничә 5 хадис кала безнең. Бүген җәмәгать нинди хадис исеме? Исеме Аллаһ Тәгалә бу минем инде шушындай конспект ясап, димәк, шушының кыска гына әйттереп әйткән вакытта Аллаһ Тәгалә хайләкәрлекне яратмый дип әйтергә кирәк. Аллаһ Тәгалә хайләкәрлекне яратмый. Димәк, аның Аллаһ Тәгаләнең канунларын әгәр дә кеше бозарга теләсә, икенче төрле иттереп, эшләп, кытылырга теләсә, перехитрить итеп Аллаһ Тәгаләне.
шулай тырышса, Аллаһ Тәгалә аларга бик каты ачулана. Һәм инде без хадисне укыган вакытта инде аны иншаллаһ нәрсә турында сүз барганын аңларбыз. Демәк, әгәр дә Аллаһ Тәгалә кушканнарны үтәгән вакытта үтәмәс өчен берәр хайла тапсаң, яки Аллаһ Тәгалә тыйганнардан тыйылырга тиешле урында тыйылмас өчен хайла тапсаң, Аллаһ Тәгалә ул кешеләргә инде бик нык ачулана. Моның җазасы да бик каты. Ул тарихта да билгеле, Коръәндә Аллаһ Тәгалә шушындый кешеләрне, яһүдләрне мәсәлән, яһүдләрне ачуланып, шәһәрләре белән, авыллары белән маймылга әйләндергән һәм дуңгызга әйләндергән. Шушы хайлекәрлеккә омтылган кешеләрне, Аллаһ Тәгаләнең законнарын бозарга теләгән кешеләрне шәһәрләре белән, авыллары белән маймылга һәм дуңгызга әйләндергән. Бу хадис башлана былай: Джабир ибн Абдулладан. Джабир ибн Абдуллах исеме нәрсә сөйли безгә, җәмәгать? Менә без аны уздык бит инде узган хадисләрдә. Джабир ибн Абдуллах дигән сахаба радиллаһу анһума. Хәтерлисезме? Бу сахаба Мәдина шәһәреннән Шамга кадәр бер дия сатып алып, бер хадисне тыңлар өчен сәяхәт кылган, сәфәргә чыккан сахаба менә бу. Джабир. Күз алдына китерәсезме? Исегезгә төштеме, юкмы? Джабир ибн Абдуллах бер хадисне тыңнар өчен кыямәт көне турында. Ничек? Бер ай барган. Һәм бер ай кайткан, әйме? Бер ай барган. Кая хәтле? Шамга хәтле, Сирияга хәтле барган. Ул аның өчен махсус бер дие сатып ала һәм шушы дие белән чыгып китә. Бер айлык юл уза, бер хадисне тыңнар өчен. Ә без ул хадисләрне тыңнар өчен жылы илләребездән чыгып китәбез һәм жылы урынга барып утырабыз, якты урынга, шулай бит. Һәм менә чагыштырып кара инде. Менә шушы сахабәләр пәйгамбәребезнең хадисләре югалмасын дип әйтеп, шундый озын сәфәргә чыкканнар. Ә бит җәмәгать ул бер айлыкны без хәзер беренче сәгатьтә узабыз, мәсәлән, хаҗга барганда, әйме? Анда бер юлбасарлар булган, бандитлар, әле исән барып, исән кайтуың шикле булган анда. Бу дие махсус дие сатып алып юлга чыга. Нинди хөрмәт. Менә күз алдына китерегез хәзер. Ерак бер җирдән бер хадисне, пәйгамбәребезнең әйткән бер сүзен тыңлар өчен бер кеше бер машина сатып ала. Бер машина сатып ала да шушы машинага утырып чыгып китә. Шушы хадисне тыңлар өчен генә. Җәмәгать чагыштырып карагыз. Аның иманы нинди көчле булганда, безнеке нинди. Без инде халык телендә ата ялкауга әйләнеп беткән без хәзер. Ул әзер булган хадисне чыгарып, каршыңа китереп ятлау түгел, укырга да, хәтта нишлибез? Укырга да иренәбез. Менә бу җәмәгать, Джабир ибн Абдуллах дигәч, аның турында күп сөйләргә була, ләкин шушыны исебездә калдырыйк. Джабир ибн Абдуллах икенче сахабәдән бер хадисне ишетер өчен, бу ансы кем? Алар бит сахабәләр икесе дә, ләкин пәйгамбәребез үлгәч сахабәләр нишләгәннәр? Таралганнар төрле-төрле җирләргә. Бу Мәдинәдә бу хадисне белә торган кеше Абдуллах ибн Унейс. Ул Сирияда. Аңарга әйткәннәр, менә Абдуллах ибн Унейс, ул белә бер хадисне, менә шушы хадисне белә дип. Ул кызыккан. Барган да ишеген кагып, аның Абдуллах ибн Унейс. Алар кочаклашып күрешәләр дә, нәрсә дип, мин дә ишеттем бер хадисне беләсең дип, ул хадисне син үзең белән алып китәрсең дип курыктым ди. Ягъни бу дөньядан киткән вакытта ул бит инде. Әгәр тапшырмаса бер кемгә дә ушлай кала, шулай бит. Я мин үлеп китәрмен дип курыктым ди. Менә аларның химмәтләре нинди булган? Менә химмәт дип атала инде ул. Шундый интерес. Дөнья түгел, ахирәт. Менә шуның өчен дин таралган, җәмәгать.
дин, ислам дине таралган, шулар аркасында. Алар дөнья өчен яшәмәгәннәр, ахирәт өчен яшәгәннәр. Әннәху сәмиғән нәбиә саллаллаһу алейхи ва саллям. Джабир ибн Абдуллаһ әйтә, ул ишеттем дип әйткән, Аллаһ илчесеннән Гамәл Фәтхи ва хуа би Мәккәтә якул. Мәккә шәһәрендә сөйләгән булган шуша хадисне пәйгамбәрбез бу Фәтх көнне, Фәтх Мәккә булган көнне. Ягъни мусламаннар Мәдинәдән килеп бик күп мусламаннар Мәккәгә кайталар да Мәккәне яулап алалар бит инде, әйме? Мәккәне яулап ала торган көн ул Фәтх Мәккә көне дип атала. Фәтх Мәккә. Шул көнне пәйгамбәрбез сөйләгән саллаллаһу алейхи ва саллям. Инна Аллаһа ва расулуһу харрама бай'ал хамри вал майтата вал хинзири вал аснами фақила. Дөреслектә ди, Аллаһ илчесе, Аллаһ дөреслектә Аллаһ. Һәм аның илчесе тыйганнар, харам кылганнар исерткеч сатуны, исерткеч сатуны харам кылганнар. Аллаһ һәм аның илчесе. Димәк, Аллаһ Тәгаля Коръәндә һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең хадисләрендә исерткеч сатуны тыйганнар. Монда җәмәгать исерткеч хамр дип килә, хамр. Әйе, каты ха хәрефе белән хамр. Хамр дигән сүз астында керә бөтен исерткечләр. Ул теге кибет киштәсендә басып тора торган исерткечләр генә түгел. Бәлки синең иеңдә, бәлки берәр алма согымы башкамы торгандыр да шушында, эшегәндер дә аракыга әйләнгәндер әйбит. Ул исерткеч санала. Әгәр аны кеше эчеп исерә икән, ул хамр була. Монда җәмәгать эчү турында сүз бармы әле? Эчү бетендә бит инде. Моны сату харам. Моны белергә тиешләр кешеләр. Сату Аллаһ Тәгаля эчүче белән бер кылып, сатучыны да, алучыны да бер урыннан икенче урынга күчереп йөртүчене дә лагънат кылган. Сез уйлап карагыз, лагънат кылган пәйгамбәрбез әйтә. Лагънат. Лагънат ул нәрсә дигән сүз? Ул проклятие дигән сүз. Лагънат ничек дип аңларга кирәк? Менә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте киң шуның хәтле васият васия рәхмәте күлле шәйен. Бөтен нәрсәдән киңрәк. Менә нәрсә бар, бөтен нәрсәдән киңрәк Аллаһның рәхмәте, әйме? Менә шушы киң булган, очы кырые булмаган рәхмәтнең теге ягында ул кеше. Аракы сатучы кеше. Менә кылаж җитмәслек кенә түгел, очы кырые булмаган рәхмәт Аллаһ Тәгаләнең. Бу якта да ул, теге якта да, бөтен җирдә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте иң зур. Шушы рәхмәтнең теге ягындагы кеше исерткеч сатучы кеше. Менә сез аны теге хәзрәтләр эше генә дип уйламагыз, матур гына әйтер бу хадисне шулай итеп аңлатырга кирәк. Кемнәр сата? Кемнәр өендә сата? Кемдер кибеттә сата? Шулай бит. Кемдер бәлки груза перевозкада шушындай эшлидер, ташый газель белән. Менә бар шундый мөселман кардәшләр, нәрсә ташыганын белмичә ташыган вакытта әле гынах юк, бу белә аңарга тиеп җибәрәләр пиво. Пиво. Пивоны бөтен кеше бит инде аракыга санамыйме? Ул исерткеч бит ул. Шушы эштән китәләр кешеләр. Бу үзелешемне кертәсем килмейди. Кертәсем килмей һәм китә ул эштән. Бик кремле эш булса да. Менә бу иман галәмәте. Чөнки кеше Аллаһ Тәгаләнең ризалыгына илтә торган эшләрне эшләүдә булышырга тиешле. Аллаһ Тәгаләнең ачуын китерә торган, дошманлык китереп чыгара торган әйберләрне эшләүдән баш тартырга һәм ярдәмләшмәскә тиеш. Бөтенләй якын килмәскә тиеш ул аларга. Менә бәрәкәт кайда була. Димәк, Мимитаны эчмим дияргә яраймы, юкмы? Яраймы. Чөнки син ник эчәргә ярдәм итәсең? Бәлки син алып килеп бушатырсың кибеткә, шул кибеттән бер кеше кирип аракы алыр, уланы эчәр, һәм акылы китә, кайтып пычак белән хатынын суярга мөмкин,
Я балаларын, синең әйме, синең өлешің бармы ул эштә, юкмы? Җинаятьтә бик бар. Шуның ул юкка гына ләгънәт кылынмаган. Әйткәнме Аллаһ Тәгаля, аракы эчкән кешенең бауыры таркалыр, йөрәге авыру булыр. Дип әйткәнме, юкмы? Юк, алай әйтмәгән. Аракы эчкән кешеләр дә яши, 90-га да җитә, 100-гә дә җитәләр. Гомерләре буенча эчәләр. Аллаһ Тәгаля биргән гомерне яши ул. Ләкин монда эш башка нәрсәдә. Аллаһ Тәгаля беренчедән аны харам кылган. Аллаһ Тәгаля яхшы әйберне харам кылмый ул беренчектә. Һәм бузыклык таралмасын өчен Аллаһ Тәгаля начар әйберне харам кылган. Һәм син аны абсурда итеп утырырга тиешле түгел. Әз генә эчсәң ярый. Хитрит итү бит инде. Әз генә эчсәң ярый. Мин 50 грамм иртә белән, кич белән 50 грамм врачлар рекомендуют дия ул. Нәрсә бу? Аллаһ Тәгаля димәк, сиңа начарлык теләгән булып чыга бит инде. Син димәк, врачлар сиңа яхшы киңәш биргән, син димәк 50 грамм кабып йокыга китәсең, әйбәт, тагын кич белән дә, иртә белән дә эчәсең, исәнлек өчен файда булгач, димәк, сиңа Аллаһ Тәгаля исәнлегең өчен файда булган әйбердән тыйган килеп чыга бит инде. Ә бу нәрсә? Бу Аллаһ Тәгаләгә каршы нәрсә? Бухтан. Ул врачларга ышана, ә Аллаһ Тәгаләгә ышанмый. Пәйгамбәрбез бит янына килеп сорайлар, саллаллаһу алейхи вәсәлләм. Әгәр дә без ул аракыны эчмәсәк, әгәр без аның белән дәвалансак, дип сораганнар. Дәвалану мөмкинме? Нинди җавап булган? Аллаһ Тәгаля ди, харам булган әйберләрдә ди, сезгә шифа ясамады ди. Шифа юк дигәндә ди. Шифа булган булса, аларны тыймаган булыр иде. Димәк, монда бөтен әйбер керә. Исертә торган, бөтен әйбер. Исемнәре төрле булырга мөмкин аның. Исемнәрен төрле аны матур иттереп язып куя, арыш майы дип. Шулай бит, арыш майы. Төрлечә әйтергә мөмкиндер, матур-матур исемнәр. Аны бүтән төрле исемнәр белән атарлар дигән ахыр заман алдында. Зинасын да, исерткечне дә, башкасын да. Димәк, исерткеч гарәп телендә нәрсә? Хәмер. Ул татар телендә дә йөри инде ул хәмер. Һәм аңлатып китәсем килә инде, җәмәгать. Менә хәмер ул хәмерне эчкән кешенең акылы нишли? Томаланып китә. Акылы кача. Акылны томалый. Менә җәмәгать хатын-кызларның башларына япкан яулык ул атала химар дип. Химар. Химар. Хабла түгел, химар булса ишек була. Катық. Әйе, катық. Ха. Химар ул башны каплый торган. Яулык шуның өчен. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Вал ядрибна би хумурихинна аля җуубихинна". Яулыклары белән ди башларын каплап һәм изүләрен капласыннар дигән Аллаһ Тәгалә. "Вал ядрибна би хумурихинна". Башларын капласыннар яулыклары белән ди. Димәк, тамыр сүзләр. Аракы кешенең башында акылын томалый һәм әшәккелеккә алып бара. Димәк, хәмер дигән сүзнең, димәк, без тирәнрәк мәгънәсен дә аңладык хәзерме? Әйе, ул хәмер яулык дигән сүз түгел, химар яулык дигән сүз. Хәмер ул томалый, акылны томалый торган әйбер. Һәм тагы нәрсәне харам кылды ди? Вәл мәйтәтә, һәм мәйтә ул үләксә. Үләксәне харам кылды ди. Үләксә дигәч ул нинди үләксә булырга мөмкин? Мәсәлән, йорткычлар килеп буган да ул үлгән. Ул Аллаһ Тәгалә әйтә: "Вама акала сәбъу илля ма заккайтум". Йорткыч хайваннар, бутарлаган хайваннар үлгән харам. Ләкин аучының эте барып аны тешли дә, ул аны өйрәткән булырга тиешле инде, әлбәттә, изгеләмәскә, тотып торырга тиеш. Әгәр дә ул инде барып җиткәнче ул үлгән булса, ул инде аның өчен үлгән була, ягъни үләксә була. Әле ул барып җиткәндә үлмәгән булса, барып бисмиллаһи аллаһу акбар дип пычак белән бугазлый да ул халал була инде. Ягъни җаны чыккынча гадәтле. Ягъни йыгылып төшкән булса берәр хайван, өстән йыгылып төшкәндә үлгән.
Яки бер кем берсе бер хайван килә дә сүзә дә сүзеп үтерә. Ул үләксәләр барса да. Җәмәгать моннан инде кайбер кешеләр шулай ук бик зур гынахка баралар. Шушы үлгән хайванны барып белмиләр дип әйтеп документ ясатып озаталар ит комбинатына. Үлгән хайванны. Бу бик зур гынах. Аны бит без ашамыйбыз, аны бит кафирләр ашый, урыслар ашый. Шунда түгел кем ашауда. Син алдадың бит син. Ник син үлгән хайванны? Үлгән хайван ул бер кемгә дә ярамый бит инде. Үлгән хайван ул харам ул. Харам. Бисмиллахи Аллаху Акбар дип суярга кушкан бит инде пигамбер Аллах субханаху ва тааля. Ә бу үлгән. Шуңа күрә тавыкмы ул, үрдәкме, казмы, нинди генә хайван булмасын, ул атала мәйтә. Без бит инде үлгән кеше мәйт диябез, әйме? Мәйтә. Ә бу мәйтә. Үлгән кеше мәйит, ә бу мәйтә. Мәйтә ул үләксә. Үләксә. Хәтта менә әле генә үлгән булса да, ул инде харам. Ә менә аның үлгән хайванның тиресе халалмы, юкмы? Ашамыйсың, ашау өчен түгел инде. Үлгән хайванның ите. Тиресе. Не үлгән хайванның тиресе халал. Дөрес. Әйе. Я, эшкәртә салдырасың да, эшкәртәсең дә ул була халал. Ләкин ерткыч хайваннарның тиреләре, ерткыч хайваннарның тиреләре, аларның тиреләреннән тегелгән кием харам. Норка булсын, андатра булсын, башкалар булсын. Әйе. Эт тиресе булсын, алар харам. Ул нәҗис. Нәҗис дигән аңлыйсыз, Дэвид, нәҗис, ярам, харам. Димәк, үләксә ул харам. Үләксә харам. Аннар әйтә, вәл-хинзир, хинзир нәрсә ул? Хинзир, дуңгыз, харам. Яғни, харрама бейғал хамри вәл-мейтәте вәл-хинзир. Мында бит сату турында сүз бара. Үләксәне сату. Яғни, син хәзер ит комбинатына илтеп тапшырсаң, син саткан буласың аны, шулай бит. Син зур гынах эшләдең, син кешегә үләксә ашатасың хәзер. Вәл-хинзир һәм дуңгызны сату. Татарлар арасында да ул әлбәттә хәзер кими инде, аңлау дингә якынлашу сәбәпле, әлхамдулиллаһ. Дуңгыз фермасында эшләгән кешеләр дә булды бит инде. Дуңгызларны балалатып, карап үстереп, бәби үстергән шикелле карап. Һәм үзебез ашамыйбыз бит аны, без урысларга сатабыз дип әйтеп. Ягъни бу хайла кыру инде. Харам белән акча эшләргә ярамый. Вәл аснам, бу булды 3-нче исерткеч, үләксә ите һәм үләксә ите һәм тиресе дә инде шунда керә үләксәнең шунда аны битендә. Әгәр дә инде син аны тиресен салдырып эшкәртсәң, ул инде кулланырга ярый. Ите ашала торган хайванны. Ите ашала торган хайванны. 3-нче дуңгызны сату харам кылды ди. Вәл аснам һәм нәрсәләрне сату 4-нче. Сынымнар, сыным, санам дип атала. Санам ул идол, идол, ул пут. Аны төрле әйтәләр. Ул пут, сын. Һәм җәмәгать монда без сыннар сату дигән вакытта нәрсәне күз алдына китерәбез. Монда тәре турында гына сүз барамы? Иконалар турында гына сүз барамы монда? Бөтен сыннар, нинди? Яғни жәмәғат табыну деген вақытта мына кеше ойлай, мына шул қоршынан келеді, шулай иттіріп, бүгіліп, шүкініп, мәселен, табыну. Ол мына шушының тұрында деп ойлай. Мына мәселен, мен бір жерде бір көрдім, бір шундай бір боко, әйбе, боко шундай. Ол безелген, әйбе. Һәм аны бір кеше қойған істеліне шушылай. Мені қорады, мені копилка мен шундай деп ойладым менде, бұл нәрсе. Бу ди на удачу ди. Бу ди, мене, бу акча китре. Манарга. Оланга акча китре, байлыгын арттыра ди, уңыш китре. Мене, жамагайт, бу бит нерсе шлик кеше бу кеше хазир. Бу ширик кыла. Бу идолы поклонство бу.
Әлле қоя Иракқа барырға түгел. Ол болсын Бака, ол болсын бірер нендей ракушка ма, ол нендейдер, міне, ол аның мойнына тағып бере екен. Мәселен, қазір хатта бик қызғаныш, бик қызғаныш. Ол наданлық себепленді. Хатта келіп кірәлер кішілер мәчет кибетлеріне, һәм анда саталар от зглазы, күш ясалған, міне, шында күш. Күш. Чылбыры кімданың мойынса, һәм анда тағылған күш. Һәм оланы кибері миңа күш тимәсен деп. Пайғамбарыбыз саллаллаһу алейһи ва саллям бер нәрсе тагырга кушканмы күз тимәсен? Юк. Дуа кылган, шулай бит. Дуа кылган, эш кергән, үзе балаларын эш кергән. Угызука би калимати иллахи таммати мин шарри ма халак. Дугалар күп инде. Хасан белән Хусейн эш кергән. Бердә тагып бермәгән берне. Хәтта Коръан аяты да менә Коръан аяты менә бүтәләр бар шундый, бүтә. Ну аны сын дип әйтә булмый инде. Ләкин бу инде кешене диннән яраклаштыра торган әйбер. Олар хатта оқи да білмей, бір вақыттан юрегін ашып қараған едім үшін, онда хатта язмағанда енді, язмағанда, қатыр көгіна тігіп көгіндар да үшіне. Бір нінде де язу да ек. Ну, қой бірлерінде бұл афа теға сүресі енді, ләкен бит тағып ерге күшмағанын. Бұл сайында сын түгіл, аятыл кірсе болсын, ләкен бары бір бұл динде болған айбір түгіл бұл. Бұл ярам етіған айбір. Пайғамбар біз айта бит, әгер бір кіші бүті тақса бүті, ол ширік қылды деген. Чөнки ул күңелен бәйле хәзер шушыларга, ул мине саклап бер иде. Менә сугышка киткәндә тагы берәйләр, менә кызы биреп җибәрә мәсәлән, берәр солдатка әтисенә. Менә моны йөрәт менә, нәрсәдер тапкан менә. Нидер бер җип тагуга дәте бар, кызыл җип менде. Кызыл җип. О. Әйе. Менә шушында әйберләр, бөтенесе, әгәр дә менә шушы ширк кыла торган әйберләрне сатасын икән, ул атала санам, санам. Санам нәрсә ул? Санам ул сын. Син шуларын сатырға тиешле түгел. Сатырға ярдәм итәргә дә тиешле түгел. Ул җирдә эшләргә дә тиешле түгел. Син аны алып бирергә дә тиешле түгел. Күрәсеңме? Ну менә мөселман кешенең тормышы шушындай. Я ул теге каршына нәрсә китереп куя шуны ашый торган кеше түгел ошлай бит. Ул акыл белән эш итә ул, дин белән. Нәрсә сөйләсәң шуны тыңлый торган кеше дә түгел ул, мөселман кеше. Нәрсә теле шуны сөйли торган кеше дә түгел, ул уйлап сөйли торган кеше. Нәрсә теле шуны кия торган кеше дә түгел, ул карый, бөтенесен инде үлчәп, Аллаһ Тәгала ирәткәнчә яши торган кеше. Ул җәмәгать рәттән эшли торган кеше түгел, ул шуңа күрә Аллаһ Тәгала динне биргән инде безгә. Бөтен нәрсә дә шушылай. Әлбәттә авыррактыр, ләкин ничек бәхетле булыр өчен бит. Җиңеллек белән генә булмый, бәхетле булыр өчен. Машинага отырып чыгып китсәң дә гел нәрсә тегендә запрет, монда запрет, монда ярамый узарга, монда туктарга ярамый, монда машинаны куярга ярамый, монда тагын нәрсә бөтен җирдә запрет. Нәрсә өчен ул? Бәлә каза булмасын өчен. Шулай бит. Менә булар да менә нәкъ шулай. Тормыш имин булсын өчен булардан Аллаһ Тәгалә сакланырга куркан. Фақила я Расулуллаһ шул вакытта сораганнар, әй Аллаһның илчесе дип сораганнар. Әрәйтә шухум әлмәйтәти. Ничек уйлыйсың, ничек була, әгәр дә үләксәнең майларыннан файдалансак, дип сораганнар. Үләксәнең бар майы. Ягъни шухум дип килә. Шухум ул жир. Жир. Алар аны ашар өчен сорамаганнар, карагыз нәрсә дип сораганнар. فانه يطلى بها السفن без ди аның белән ди шушы үләксәнең майын алабыз да аның белән кимәләрне сылыйбыз дигән кимәләрне кимәләрне өчен салаганнар инде су кермәс өчен дә теге шундый чирмәсен өчен краска кебек кулланганнар инде алар аны ул бит инде вода отталкивающий бит инде май шулай бит Шуның өчен кулланырга ярыймы дип сораганнар. Менә әгәр дә син шул үләксәнең майын алып, мәсәлән, үләксәнең майын аласың да, син утырып балык тота торган, мәсәлән, кимәңне, агач кимәңне, син шуның белән сылыйсың. Син бит аны ашамыйсың, шулай бит. Ашамыйсың бит инде. Һәм бер кешегә дә зыян да юк. Зыян бармы, юкмы? Зыян юк. Зыян юк, бу Хайләгә керә инде әлбәттә, ләкин болар хайлә керү өчен әйтмәгәннәр аны.
Ну, әзірек пайдаланырға ярай ма, юқ ма, мені шушы кимені сыларға, деп, кимені сыларға. Просто мені шушы для защиты от влаги, урыс әйтмешілей ма. Әмінәрсе деп сырағандарды, «Ва юдхену бихәл джулуд» Һәм тире ішкәрткен вақытта да шушы тирені майлар үшін, тире ішкәрткен вақытта тирені майлар үшін қолланырға ярай ма, деп сырағандар. Икенчесе, һәм тагын, өченче тагын бер максатка, «Ва естасбиху бихәннәс» Һәм шәм ясар үшін майны, шәм ясар үшін қолланырға ярай ма, деп сырағандар. Майны аласың да, Иртәсең дә шәм ясыйсың, формага китереп, җипләрен куеп шәм була. Һәм моны яндырасың. Ашамыйсың моны. Шулай бит. Бары тик үзең өчен генә файдаланасың. Нәрсә дип әйтә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи вассалам? Фақала ла. Юк дигән. Беләсезме? Харамга Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи вассалам юлны тымалап куйган. Шунда ук. Әйе, чөнки син хәзер әйме, башта шулай эшләдең. Әһә, хәзер син аны хәзер шәм ясадың да, бәлки сорап килер синнән берәрсе. Син аны сатасың хәзер икенче берәүгә. Берсе син инде, ә? Яки сатмыйча гына булай гына бирәсең, нәрсәне бүләк иткән буласың? Харамны бүләк иткән буласың. Берсенең киме балыкчы, майың юк малай булай ди. Бар ди менә монда ди. Һәм син инде хәзер син харамны таратасың. Пәйгамбәрбез әйткән сөйләсәң, ла, юк. Хуа харам дип әйтә. Хуа харам. Юк, ул харам ди. Юк, ярамый, ярамый. Сез ыргытасыз, ыргытасыз. Әнә әйтәләр, кимә майларга да ярамый, тире эшкәрткәндә дә ярамый, шәм ясарга да ярамый. Теге, ну, шәм генә түгел, мәсәлән, керосин лампалар булган бит инде. Май урынына, гомумән май урынына кулланырга, яндырыр өчен. Әйткән бе, «Вә ястасбиху бихәннәс» Кешеләр анырдан ди, лампы урынына, әгәр дә кулланчалар, май урынына яраймы? Юк ди, харам ди. Харам, нәрсә дигән сүз? Тыйылган ди. Запрещено. Сумма кале, Расулуллахи саллаллаху алейхи ва сәлләм, аннарысын, Аллах илчесе, былай дип әйтте ди. Ахим дә зәлик, шул вакытта, Аллах илчесе әйткән тагын өстәп. Катал Аллаһу ль-яһуд. Аллаһ Тәгалә яһудларны халак итсен ди. Ягъни дуа кылган яһудларны халак итсен ди. Беләбез инде яһудларны кем икән, әйбе. Яһудлар безгә хатлы яшәгән халыклар бит инде алар, хәзерге вакытта да бар. Алар динне үзгәрткәннәр, үзләренә ошаганны алар кабул иткәннәр Таурат китабыннан. Муса пәйгамбергә Таурат китабы ингән бит инде. Монда Яһуд дигәч Муса алейхиссәләм үзе дә бит ул шушы кавымнан бит инде, әйме? Бөтен пәйгамберләр диярлек, барысы да диярлек яһудләрдән. Аллаһ Таала әйтә, мин сезне ди дөньяга тараттым ди, дөньяга ди таныттым ди сезне ди. Ләкин сез миңа шулай түләдегез ди, явызлыгыгыз белән ди, пәйгамберләрне үтердегез ди. Миңа каршы сөйләдегез ди, харамны хәләлгә чыгардыгыз, хәләлне харамга чыгардыгыз ди, сугыштыгыз ди пәйгамбәрләргә каршы ди, үзегезгә яраклыны кабул иттегез, үзегезгә шамаганны кабул итмәдегез ди, Аллаһ Тәгалә әйтә. Алар хакында. Һәм пәйгамбәрбез шуңа күрә әйтә. Алар, ну, икенче төрле әйткәндә, Аллаһ аларны ләгънәт кылсын ди. Ләгънәт. Ләгънәт кылсын. Инна Аллаһа диген ләммә харрама шухумахума шухумаха дөреслектә Аллаһ Тәгалә хайваннарга ди, хайваннарның ди, майларын аларга ди харам кылган иде ди. Исебездә калдырып җәмәгат. Аллаһ Тәгалә яһудләр өчен, яһудләр өчен хайваннарның эчке майларын, ичке майларын харам кылган булган. Яһудләргә. Ни өчен харам кылган? Сынар өчен. Сынар өчен, бусы җәмәгать, сынар өчен.
Менә хәзер җәмәгать әйтәсем килә, бар бит яһудләрме, башкалармы шундый пропаганда алып баралар. Май ашамаска бу ни? Холестерин. Чөнки аларга хайванның ичке майлары жир әйме харам кылынган. Алар күнчелек белән хәзер пропаганда алып баралар. Кешеләр май ашамасын дип әйтә. Ул бик файдалы бер жир. Хайванның майы бик файдалы бер. Ул теге без табага салып кыздыра торган теге растительный майлар алар бөтенесе бит натуральный түгел бит инде. Көнбагыш майы да түгел ул. Ә монда бу тирлек майы. Аллаһ Тәгалә аларга явызлыклары өчен тыйган хайванның ичке майларын, только сиек янындагы булган майларны гына харам кылмадык ди. Аллаһ Тәгалә әйтә Коръанда моны. Хәзер Аллаһ Тәгалә аларга харам кылган шушы хайванның майларын мен нәрсә эшләгәннәр, яһудләр. Җәммәлүһә, җәммәлүһү ул майны дигән алар матур айттылар ди. Ичтәге майларны хайванны суйгач, майын алалар һәм матур айталар, ничек матур айталар. Төрле-төрле матур айтып, менә хәзер теге матур-матур иттереп итерәләр бит әле шундый формаларга, шундый кызыгып ала торган әйме. Бу мисал өчен генә инде. Алар аны матур айттылар ди. Аны эриткәннәр. Майны эритеп сатканнар. Майны эриткәннәр дә ашамаганнар. Нәрсә ди? Сумма бауху. Соңыннан аны ди, алар саттылар ди. Үзләре ашамаганнар. Үзләре ашамаганнар һәм сатканнар. Фәәкәлү сәмәнәху һәм ашаганнар анардан кергән акчаны. Ягъни хәзер бер караганда май ашамыйлар шулай бит. Май ашамыйлар, Аллаһ Тәгалә харам кылган. Харам кылганны ашамыйбыз. Ә чынлыкта бу инде ашауга керә. Аракы саттың, саткан акчаң сиңа харам. Бәлки син, бәлки ул кешеләр үле торганнардыр ул акчаны халал дип, менә Коръан мәҗлесе җыялар. Коръан укыталар шул мәҗлескә чакырып. Дуңгыз сата, үз ашамый. Дуңгыздан кергән акча, тәмәкедән кергән акчалар, исерткечтән кергән акчалар, аны алар җыештырып баралар, салып куялар матур гына өй, матур гына гараж, матур гына машина алалар, акча күп керә тиген. Дидән харамнар акча күп керә һәм шайтан аларга зиннәтләп күрсәтә, ни өчен син шул кремле эшеңнән баш тартырга тиеш ди. Һәм син менә бөтен игә алып паласлар алып җыясың, матур савыт табак савытлар аласың, стиральный машиналар аласың, холодильниклар аласың, иң җиһазларың. Син күз алдан китер, шуннардан кергән акчаң бөтен синең харам арасында яшисең син. Харам ковер өстеннән йөрисең. Синең харам холодильник. Аның ичендәгесе дә халал түгел бит инде. Хәтта син кибеттән халал ризык алсаң да, хәтта син чөнки син аракы саткан акчадан син хәзер яшисең. Гаҗәп шушындый теге шундый бер хал булган. Кибеткә кирип бер кеше колбасагыз халалмы дип сорый ди. Колбаса халал. Сораган. Халал, халал дип әйтә. Аннарсың кызым бер чилти алып бир әле дип әйтә ди шуны. Анса нәрсә инде? Ансаның өчен харам түгел. Колбаса халалмы? Юк. Колбаса халал, әй халал. Бу искитәрлек әйбер инде. Аны ничек дип алсаң да инде нәрсәгә? Аны нәрсә өчен алырга? Дәваланыр өчен ярамый бит инде. Дәваланыр өчен ярамый ул, барыбер. Бер нәрсә өчен дә ярамый. Ягъни ул харам. Харам әйбер ул харам булып кала 100%. 100%. Бер очракта гына инде харамны теге жан саклау өчен дуңгыз итендә ашарга бит инде рөхсәт иткән Аллаһ Тәгаля. Үлер дәрәҗәгә җиткән вакытта инде. Үлер дәрәҗәгә җиткән вакытта бүтән бер нәрсә дә юк, бүтән су юк мәсәлән. Ну кемнеңдер анда пивосы бар мәсәлән, шуны әзрәк шунда эчеп жан саклар өчен. Чөнки жан саклау нәрсә ул аманәт шулай бит. Монда инде синең ниятең бүтән сине жан сакларга кирәк. Сен аны башка максат белән эчмисең дә, ашамыйсың да. Яһудләр шулай эшләгәннәр, майны алганнар, эриткәннәр, сыек хәлдә,
Һәм аннарсың аны сатканнар. Матур иттереп. Май түгел, теге туң май түгел. Эретеп. Менә җәмәгать шуның өчен ди Аллаһ Тәгалә аларны ләгънәт кылды ди. Ләгънәт кылган. Һәм яһудларның инде тагын хайлакәрлекләрен тагын беләбез. Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Коръәндә әйтә: "Вәзкур ләһум асхабел кария", син аларга искә төшерди. Юк. Диңгез яры буенда яши торган халык турында син аларга хабар итти, ягъни кишләргә сөйләди. Диңгез ярында яши торган булганнар кишләр. Диңгез ярында. Из тәтихим хитанухум яума сабтихим. Аларның ди, аларга ди килә торган булган ди балык, менә яр буена диңгездән килә балык, субота көнне килә. Мыжылдап тора менә балык яр буенда. Ләкин ул көнне балыктарга ярамый аларга. Эшләргә ярамый гомумән. Балыктарга гына түгел, эшләргә ярамый. Ә балык тотышлау бит инде ул, кәсеп итү. Ярамый торган көнне балык килә. Менә мыжгырдап тора, мыжылдап тора, менә сикереп торалар, чопырдап. Менә тот та алып. Ни өчен? Чөнки Аллаһ Тәгалә аларга күрсәтә җомга көнне. Яһудләр баш тарталар, Җомгадан безгә субота кирәк дип әйтәләр. Безгә субота кирәк дип әйтәләр. Менә гарәп телендә, гарәп теленнән алынган субота. Ул сабт. Сабт. Сабт ул ял итә торган көн дигән сүз. Ваҗална наумакум субата. Без сезнең йокыгызны субота кылдык ди. Әйе, субата. Субатадан алынган субота. Сезнең йокыгызны ял итү өчен ясадык ди. Шулай бит инде, ял итәбез бит инде йоклаганда. Булар безгә ял көне субота кирәк дип әйткән. Аллаһ Тәгалә күрсәтә, җомга көне алар субота ди. Кирилек белән безгә субота кирәк. Насараларга күрсәтә, җомга көне алар алалар воскресеньен алалар. Аллаһ Тәгалә безне хөрмәтләгән җомга көне белән. Менә ярар сез алдыгыз, үз ихтиярыгыз белән субботаны алдыгыз. Аллаһ Тәгалә әйтә, субботаны алдыгыз. Ул көнне эшләмәгез ди. Аллаһ Тәгалә бит Мөхәммәд өмәтенә безгә саллаллаһу алейхи вассалам җомга көнне эшләмәгез дип әйтмәгән. Ирләргә әйтә, җомгага килегез, җомгадан соң таралыгыз, дөнья эшләрегезгә фанташиру фил арди вабтагу мин фадлиллаһ вазкуруллаһа кәсиран лааллакум туфлихун. Дөньяга эшегезгә таралыгыз, Аллаһ Тәгаләнең бөтен биргән ниғмәтләреннән файдаланыгыз, алыгыз ди. Аллаһ Тәгаләне күп искә алыгыз ди шул вакытта ди. Ул вакытта бәхетле булырсыз, котылырсыз дип әйтә. Ләкин яһудларга эшләмәскә куша. Ләкин Аллаһ Тәгалә китерә аларга сынар өчен балыкны шимбә көнне. Бүтән көнне балык юк. Балыкны тотар өчен анда көймәгә кирип, диңгезнең тегендәрәк барып аймы? Анда берәм тикләп кенә шулай мәшәкатьләнеп тотарга кирәк була. Ә субота көнне кок. Ярамый торган көнне балык килә. Аны бит инде Аллаһ Тәгалә китерә. Боларны җәмәгать бу явыз халыкны Аллаһ Тәгалә сынай. Ярамый ди балык торга. Болар хайләгә кирешәләр, хайлә. Нинди хайләгә кирешәләр болар? Болар җомга көнне, җомга көнне йетмәне салалар. Шимбә көнне көн озын көне буе тора йетмә, болар кыл да кыймылдатмый, иләрендә яталар, ял итеп. Ә монда балык эләгә. Субота уза, ял көне баралар да йетмәне алалар. Менә шул вакытта җәмәгать, шул вакытта бу яр буенда яши торган халык икегә бүленә. Берсе Аллаһ Тәгаләнең кушканнарын үтәргә инде, икенчесе хәйлә кыра. Киңәш бирәләр, Аллаһка каршы бармагыз, балык тотмагыз дип әйтәләр бер төркем халык. Шушы хәзер тегеләр кирленәләр бит инде. Йетмәне тоталар да алалар, тоталар да алалар субботы көнне эшләмиләр үзләре. Хәйлә белән балык тоталар барыбер. Без Аллаһдан куркабыз дип әйтеп, шушы тәкъва булган нары ике арага койма кырып куялар, койма. Бу якта теге Аллаһка каршы килүчеләр, монда без сезнең белән бергә булмыйбыз, Аллаһдан куркабыз дип әйтәләр.
Тегенде буякта шоу кирип келип яшайлар, буякта шоу кирип келип ирелер. Теге как Берлинский стена кебек булайын деп. Теге булган бит теге. Эйе, коро жерде кырып коялар шулай. Берлинский стена булган бит инде. Теге ФРГ, ГДР, эйе. Аннар җимерделәр бит инде стенаны берләштереп. Менә шуның кебек буякта тәкъвалар, Аллаһка буйсынучылар, буякта хайла кылучылар. Хан шоу кирип киләләр ике якта да. Бер заманны хәзер бу мөселманнар тролар ирте белән теге куйманың теге ягында бер ни тавыш юк. Тавыш юк дигәндә тормыш барган тавыш беткән теге якта. Булар хәзер куйма башына үрмәләп менеп карыйлар теге як нәрсә булган аларга. Тегендә маймыллар йөри. Тегендә маймыллар йөри. Күрәләр. Хәтта тонылар үзләренең туганнарын күршеләрен анда маймыл. Менә тегеләр сөйләшә алмый. Сөйләшә алмыйлар. Тегеләр утырып елыйлар, яннарына утырып елыйлар. Ник без сезгә әйттек бит, ник шулай эшләдегез дип. Аллаһ Тәгалә әйткән: "Куну кырадетен хасиин, җирәнгеш, ямсыз маймыллар булыгыз" дип әйткән Аллаһ Тәгалә аларга. Җирәнгеш, ямсыз маймыллар булыгыз дип. Аллаһ Тәгалә әйтә дә, аның битендә Аллаһ Тәгалә нәрсә әйтте шул була? Әмруху кун фаякун, аның әмре бул һәм була, булачак. Аллаһ Тәгаләнең әмре белән алар шунда маймылга әйләнгәннәр. Ләкин сорау туа, аларның нәселләре булганмы, юкмы? Юк, аларның нәселләре. Алардан маймыллар тумаган, алар үлеп беткәннәр шулай. Димәк, Аллаһ Тәгалә кешеләрне итагатьсез булган кешеләрне маймылларга әверелдергән һәм дуңгызларга әверелдергән. Монда кешедән маймылдан кеше килеп чыкмаган, ә бәлки Аллаһ Тәгалә киресенчә кешеләрне маймыл иткән. Һәм алар шулай итеп үлеп беткәннәр. Бу инде әйттек бит без сезгә, алай эшләмәгез. Бу хәйлә яхшы калып бармый дип әйтеп. Һәм Аллаһдан куркучылар шулай әйткән булганнар инде. Деген булар нәрсә эшләсеннәр. Шулай итеп булар шулай йөриләр дә конграп, шулай итеп үлеп бетәләр аннар. Менә шулай итеп Аллаһ Тәгаләнең каргышы, Аллаһ Тәгаләнең лагънәте шулай төшә. Димәк, нәрсәне аңлыйбыз бу хадистән? Без аңлыйбыз, дин белән гомумән шаярга ярамый. Дин ул синең теләгәнчә дә түгел, мин теләгәнчә дә түгел, ул пигамбәр теләгәнчә дә түгел, ул Аллаһ теләгәнчә ул. Син аны үзгәртмә. Яна үзгәртергә тырышма. Ахыры хәерле булмый. Харам дигән харамнан тыел. Шулай эшләргә кушылган, шушының буенча яшә. Нәфисеңә иярмә ди. Нәфискә иярмә. Бер пәйгамбәрбезнең бит хадисе бар. Аллаһ Тәгалә һәрбер гызга ризыкны язган ди. Берегездә ди, ашыктырмасын үзегезгә килә торган халал ризыкны харам белән ашыктырмагыз ди. Халал сиңа килә ул ризык, сиңа барыбер киләчәк ди. Ләкин син аны әзрәк ашыктырасың. Ничек инде ул белән харам белән? Харам белән җиңелрәк, тизрәк, ләкин ул сиңа килә. Шундый бар бит, риваят Гали ибн Абу Талиб. Мәчеткә кергәндә бер малайга диясен биреп калдыра, тотып тора әле диямне дип. Бу намаз укып чыккынча бу малай диянең иерен ала да, теге ситло. Ала да барып сата, ике дирхәмгә, сатырга куя инде, сатып тора. Гали чыга да, радыяллаһу анһу, бар әле ди, чыга да, иере юк, урлаган нәрсә эшләсен, хәер. Бер кешене хезмәтчесен чакыра да, менә ике дирхәм сиңа ди, миңа ди иер алып кайт ди. Бара да шул малайдан ике дирхәмне барып сатып ала. Гали ике дирхәмне мәчеттән алып чыга инде теге малайга бирегә дип. Саклап торган өчен. Ләкин ул аны ягъни урлаганда алып барып саткан. Анарга шул ике дирхәм керде, әйме? Ике дирхәм керде, сатты бит инде. Нинди юл белән керде? Харам юл белән керде. Ә көтеп торып, көтеп торган булса, Гали анарга ике дирхәмне халал юл белән. Молодец, заработал дип әйме? Менә җәмәгать. Аракы сатучылар да
сыннар сатучылар да менә бу теге ширк кыла торган теге бакалар ниләр турында әйттем бит инде. Күз тимәсен өчен яки сине саклап дип әйтеп шушындый сатучылар бернинди дә файда юк булардан. Харамнан бернинди файда юк. Шуның өчен Аллаһ Тәгалә булардан тыйды. Менә бу җәмәгать шушындый хадис булды. Равахул Бухари ва Муслим. Бу хадис Бухари һәм Муслим китапларында җыентыгында килә сахих булган хадис.